Өфөлә махсус интернат-мәктәптә инвалидтар өчен теннис корты асылды. Заманча технологиялар ярдәмендә эшләнгән спорт объектында кызлар һәм егетләр өчен барлык уңайлыклар булдырылган. Мәсәлән, унда коляска менән теннис уйнарга, тренажер залында күнекмәләр эшләргә мөмкин. Без әлбәттә бик шатбыз. Элек бәләкәй корт булганда ула уйнарга нык кыен булды. Бұл кортта хәзер хур бик еңел уйнарга. Мәктәптә Рәсәйдә беренчеләрдән булып, коляскаларда теннис уйнау түңәрәге эшләй башланы. Хәзер мәгариф оешмаһы ил командалары өчен спортчылар әзерләячәк. Спорт объекты узган елның декабрендә төзелә башлагайны. Теннис кортында һәм күнекмәләр залында укучылар атна-һына 4 тапкыр шөгыльләнәчәк. Табиблар һәм тренерлар билдәләвенчә, теннис уйнаудан мөмкинлекләре чикләнгән спортчыларның аркалары төзәя, хәрәкәтләре яхшыра.